Әлмәттә Балқыш иҗат фестиваленең сайлап алу этабы узды. Анда Татарстанның көньяк-көнчыгышындагы районнар катнашты. Бу проект өлкән яшьтәге кешеләр өчен. Алар аны ел сайын көтеп ала. Бу юлы фестиваль Татарстан ветераннары оешмасының 35 еллыгына һәм фестивальнең 10 еллыгына багышлана. Фестивальнең күңелле мизгелләре киләсе язмада. Фестивальнең зана этабын гадәттәгечә Әлмәт районы пенсионерлар җирле оешмасы ветераннарының хоры ача. Осталыгын күп тапкырлар зур сәхнәдән күрсәткән гармунчылар моң ансамбле бәйгегә канатланып килгән. Шушындый зур мероприятиеләрдә кавыштырып бергә, бер-беребезгә опытлар алдырып йөрткән өчен бик зур рәхмәтлебез. Яшьләрне күбрәк шулай интересовать итеп, ничек булса да, аларны да шулай моңга, сәнгатькә тартырга кирәк күбрәк. Миңа инде 73 яшь, 74 ел тикте хәзер. Шуңа күрә хәзер гармон эшләремә кереп, һаман да әле шуның белән уйнап, күңел ачып йөрим. Күп кенә артистлар фестивальдә беренче тапкыр гына катнашмый. Сейспел ансамбле бу юлы чуаш такмакларын әзерләгән. Нас, для тех людей, уже, которые... Балкыш нәкъ менә безнең өчен бу тагын бер тапкыр пенсионерларга җыелырга бер сәбәп. Фестивальдә катнашучылар өчен иң мөһиме өлкән яшьтәге кешеләрнең бер-берсе белән берләшүе һәм аралашуы, ә кайберәүләр өчен күптәнге хыялны чынга ашыру мәйданы, ансамбльдә җырлау һәм сәхнәдә чыгыш ясау мөмкинлеге. Бу кешеләргә сөенеч, шатлык китерә торган бәйрәм. Алар бүгенге көндә дә безнең халкыбызга, безнең илебезгә хезмәт итәләр дигән сүз. Бу мин моны бик яхшы күренеш дип саныйм. Мин аларга уңышлар телим. Балкыш фестивале берничә этаптан тора. Башта сайлап алу муниципалитетларда уза. Шуннан соң республиканың 7 районында һәм шәһәрендә лауреатлар билгеләнә. Прекрасное звучание, сильные голоса и Матур яңгырашлы җырларны, көчле тавышлар сез ишетегез инде. Һәм минем уйлавымча, әлмәтлеләргә шәһәр һәм район ветераннарының иҗат белән шөгыльләнүе һәм җырлавы бик ошады. Жюри дә чыгышларын югары бәяләде. Фестиваль елдан-ел киң кылыч ала бара. Өлкәннәр өчен бу гаҗәеп тә матур күренеш, минем өчен үзем өчен. Җыр бит коралдан көчлерәк ул. Осталык дәрәҗәсен костюмнарның сыйфатын жюри бәяли. Балкыш фестивале жюриен Россия һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан дәүләт телерадио компаниясе радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе Тәүфыйк Сәгыйтов җитәкли. У всех хорошее настроение, все улыбаются. Людям некоторым 80 и выше, однако они поют, пляшут, живут активной жизнью. Вот это иногда посмотришь, так хочется, душа поет у них, они не сдаются, они на эти трудности, которые возникают в жизни, они не сдаются. Они поют, пляшут, тем самым они показывают всем пример, многим пример. Как надо быть активным, как надо вести себя, как надо жить. Барлык катнашучыларга дипломнар тапшырдылар. Аларның иң-иңнәре зональ этаптан соң Казанда апрель, май һәм октябрь айларында гала концертта чыгыш ясар дип көтелә. Алия Галиуллина, Валентина Васильева, Лияна Әхмәдвәлиева, Илнур Җәлилов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.